Сәлем, сезнең белән Ида журналы. Бүген 28 октябрь һәм ниһаять кар яуды. Һәм ниһаять без җәдид феста. Әйдәгез әле нәрсә барлыгын карыйк. Был bizden Fatih Amirхан jetine bağışladık. Hem гадәттәгечә без инде теманы алабыз да, инде вакыйгалар алып чыгарабыз, дәйме? Шуңа күрә мәсәлән безнең иң стандарт әйберләр ул ике әйбер инде ул лекциялар. Русча лекция булачак, бара инде ул. Һәм татарча лекция башкалары biraz эксперименталь. Мәсәлән, Fatih Amirханга багышланган комикс, аны бер автор түгел, 9 рәссам ясаган. Аннары булачак перформанс, 16 кеше катнашалгышмасам, Fatih Amirхан бурчулары. Аннары Амирханның язылып бетелмәгән пьесасы нигезендә Минә Мендиярова белән Дәрт труппасы куя спектакль. Әйме шундай кызык формат. Иртәгә безнең булачак акрын укулар. Хәзер Амирханның 6 томлыгы әзерләнә, һәм без анда теге билгеле әсәрләрендә билгеле булмаган әсәрләрне укыячак. Бу шундый матур музыкага, шундый ASMR булачак инде. Сез яратасыз дип беләм. Һәм нәрсә була әле безнең? Һәм Сания операсы бар шундый, кызыгы шул. Иртәгә Газиз Мөхәммәтов туган көне була. Икем яны белмәдем. Газиз Мөхәммәтов ул бу операның авторларының берсе. Фатих Амирхан бу операга либретто язган. Һәм менә Айдар Ниязов җитәкчелегендәге Милли музыка оркестры шулай ук махсус рәвештә бу музыканы өйрәнде. Һәм менә аны уйнаячак. Шундырак безнең әйберләр булган, һәм мин кайвактан сәдер унтам. Нәрсә эшлисез сез монда? Biz экспонатлар җыябыз. Нәрсәгә? Күргәзмәдә. Катнашам бик теләп. Нәрсәң бар киләсе буынга тапшырыр өчен бер кызыклы әйбер. Телефон бар кесәдә. Киләсе буында телефон булмас дип уйлыйсың да? Анда күрәсең телепорт булыр. Телепорт. Сөйләшәсе килгән кеше янына теге булай Әйе. якын киләсең дә сөйләшәсең. Әйе. Ни өчен сез нәкъ менә шушы теманы алырга булдыңыз? Мин аны алмадым, ул Рәдифнең тәкъдиме иде. Без шатланып кына кабул иттек. Миңа килсә, теге ни өчен Фатих Амирхан, чөнки ул гел нидә күләгәдә кала бит инде Тукайның. Алар әле җитмәсә бер елда туганнар. Һәм димәк Тукайның юбилее булганда кем инде анда тагын кемнең юбилее бар дип беркем дә эзләп йөрми. Тукайның юбилее аны оештырабыз. Һәм менә ул яктан Амирханга игътибар җитми, чөнки Тукай булганга күрә. Җәдид феста быел ярминкәдә бар. Ул Милли библиотеканың холлында урнашкан. Әйдәгез әле берәр кешегә бәйләнеп килик. Исәм сезнең исемегез ничек? Лилия. Сез монда нәрсә эшлисез? Мин монда төрле мерч сатыйм. Бу нәрсәләр? Монда бар открыткалар. Алар, бер кайсы алар Казан турында. Менә монда татар рәсемнәр. Баки Урманчы, Илдарханов, Фаик Тагиров. Аларны кем ясаган? Мин ясадым. Сез ягъни рәссам. Әйе, мин Сез кайсы якныкы? Казанныкы. Сез Фатих Амирхан турында нәрсә беләсез? Мин бик күп белмәдем әле. Яки бу елда без Радиф Кашапов белән бер комикс эшләдек. Һәм мин бу комикс эшләгәндә куратор дип булып эшләдем. Әйе. Шуңа күрә мин аның тормыш турында күбрәк хәзер инде беләм. Һәм мин бу ярминкә өчен специально линогравюр ясадым. Ручная печать. Куллар белән ул ясалган. Линолеумда киселә һәм шундый төрле копиялар ясалый һәм һәр копия ул уникаль. Мурат, сәлам. Син аңлата аласыңмы, нәрсә ул җәдид? Юк. Әйдә уйлап кара, нәрсә булырга микән ул? Аны белмим. Син беләсеңме, кем ул Фатих Амирхан? Фатих Амирхан ул язучы. Салават. Нәрсә? Быел нәрсә буласың җәдид феста? Акрын уку. Кемне? Фатих Амирхан әсәрләренә. Кем укый? Айсылу. Нигә? Белмим. Мин дә. Безнең монда ачык доступта караган иң күптән түгел генә менә шундый эксклюзив булар бу. Этот 1000 ярым
төрлек татар китабы укыйлар икән монда һәм өйгә алып китәләр. Һәм аларның алу саны күбесенең менә 1500-дән 1000-нән алу саны бер тапкыр яисә 2 тапкыр кеше ала инде өенә ел эчендә. Бу бик аз. Димәк, әгәр дә Фатих Әмирхан белән бәйле китапларны күбрәк ала башласалар, без шатланабыз гына. Син безнең караучылар өчен Фатих Әмирхан турында берничә кызыклы факт әйтә аласыңмы? Ну, мәсәлән, карасам, мин күп нәрсә белдем инде. Хәтта лекциядә утырдым, хәтта күп нәрсә белдем. Мәсәлән, Фатих Әмирхан ул теге элек әйттеләр, хәзер без барабызда ясалма интеллект белән кызыксынабыз. Элек ясалма телләр белән кызыксынганнар, һәм Әмирхан эсперанто теге сүзлеген төзегән. Эсперанто буенча дәреслек төзегән, шулай дип әйтеп була. Икенче әйбер, мәсәлән, Әмирхан инде теге Тукайның теге иң якын дусты, чынлап та иң якын дусты булган. Ягъни без, мәсәлән, без булган аның теге ачык сүзләрен Тукайның ул аны Әмирханның хатларыннан без беләбез. Шулай бер. Тагын нәрсә әйтеп була. Әмирхан бик теге спай килгән кеше булган. Әйме шулай ук теге бик корган. Һәм мәсәлән без теге заманча модага карыйбыз икән, әйтәбез ничек хәзер киенергә кирәк икән. Менә без Әмирханга карыйлыбыз, ул чынлап та татар булып калып, шәһәрчә киенгән кеше булган һәм минемчә бу моданы кайтарып була җиңелчә. Журналның киләсе сонына Фатих Әмирхан турында синнән язма көтәбез алайса. Тәгъфирулла. Фестивальгә килгән кешеләргә зур сәлам һәм рәхмәт. Килмәгәннәрне киләсе ел көтеп калабыз.